Исәннәрмесез, саулармысыз? Әйтче әйтер сүзе булган кунак бар. 5 тапкыр кияүдә булган. Син барлыгы ничә тапкыр кияүдә булдың? Хәзер менә 5нче тапкыр. 3 көн без тордык анам белән, 3нче көнгә мин ташлап подавать на развод. Без сугышып киттек анда. Ну, син менә 4нче иргә кадәр җиттек. Берәрсенә карата мәхәббәт бар идеме? Юк, постельгә ятасың, ул кеше белән кысасы килә ул кеше. Астагфирулла. Әси, әниң аңладымы соң синең менә шушы 4 тапкыр кияүгә чыгып, нәкъ менә әниеңнән качып китәргә теләү икән. Мин аңа әйттем турысын. Мин 4нче тапкыр аерылдым. 4нче тапкыр аерылгач, мине әни Үзенең кимчелекләреннән курыкмаучы һәм шуннан көлүче. шуңа күрә менә мин шундый пышечка, потому что Девани откармливала постоянно. Мне люди должны сказать спасибо. Соңгы юлга энекәшен озаткан. Менә ул вакытта аңламыйча ул мәктәп укучысы иде һәм ул яман шир белән авырып, ни кызганыч ул ширне җиңеп чыга алмадымы, ничек? Күпме ул бала интекте, ничәмә еллар име. Йөзләгән кешене алдалаган блогер Илүсә Фәләхова оештырган тур аша ял итеп кайта алган. Дөядән егылып төшкән. Мин бит хәтерлим, син анда дөягә верблюдка утырып, шуннан егылып төшеп аягыңны имгәттең ялгышмаса. Динә Авзалова. Гайбәт булсынга түгел, гыйбрәт булсынга бу әңгәмә. Динә Авзалованы психологик яктан карыйбыз, өйрәнәбез һәм нәтиҗә чыгарабыз. Динә, син ничек уйлыйсың? Менә татар теленең вообще киләчәге бармы? Особо впечатлительный кешеләргә карамаска киңәш ителә. Чөнки әңгәмә вакытында җинси органнарның сурәтләре килеп чыга һәм шулай ук сүгенү сүзләре яңгырый. Без башлыйбыз. Дуслар, исәннәрмесез, саулармысыз? Мин Чаллыда, кунакта, дустымда, Динәдә. Менә Динәнең кем икәнлеген аңлар өчен мин сезгә күрсәтәм бу елның җәендә төшерелгән видео. Ул багышланган иде татарча автоябыштыргычларга. My own ba-dum-ba-dum-ba-doo-dee-dum. I wanna Безнең автоябыштыргычлар өч почмак ашаучыларны берләштерә. Ул вакытта ябыштыргычлар бар иде, ләкин аларга ничегрәк эшләргә видеолар, ягъни танытырга белгән юк иде. Шуннан соң мин әйтәм, роликлар төшерергә кирәк. Ләкин роликларны кем белән төшерергә кирәк? Минем, Аллага шөкер, шундый тәҗрибә бар. Без Динә белән театр мәктәбеннән таныш. Менә шул чакта Динәне, башка дусларны чакырып, мин әйтәм, әйдәгез әле роликлар төшерик, җыелдык, төшердек. Галигә барам әле, кияүгә барам әле. Оятам әле дөрмешкә, оятам. Ишемәгә төшәм әле. Һаман сине сөям дип, сөрмәне шиш. Галигә барам әле. Безнең автоябыштыргычлар туган авылга кайтучыларны берләштерә. Ну, мин хәтерлим, менә Динә белән сөйләшүне башлаганда, син театр мәктәбенә килә идең. Менә монда безнең чәй. Динә ул вакытта театр мәктәбендә чәй дә сөт.
ол кішкене шешеге, сенің әлі гранат рәвішіндегі шешеге деймін. Аны мен де ұныттым, мен сен хаман есті. Зулейхада әйткән иде бит әле күптән түгел генә. Шул действительно, минем матур гына бутылочка бар иде. Серебристый гранат формасында. Қаян иде ол сенің? Ол сенің бір ішімліктен қалған иде ме? Ул лимонад иде. Аны ялгышмасам, әни Сочидан алып килгән иде миңа ул лимонадны күчәнә шетеп. Шуннан соң без ул саудын ташламадык. Ул вакытта саутларын ташламадылар. О бит пакет сөтләр бар, яме, аңа акча тутыра иде ялгышмасам. Шул бутылка гелмием белән булды инде. Бүтән җиргә, мәктәпкә дә, театральныйга да, йоклар алдыннан да шуннан эчә иде мин ул сөтне. Белмим, мин үзем теләмәгән идем, конечно, йөртергә үзем белән сөтне. Дәвани настаивать итә иде. Тамагы туйсын микән дип инде, белмим нәрсәгә. Ник шуңа күрәмен әле. Мин шундый пышечка, потому что Девани откармливала постоянно. Жирное молоко, мучное, все самое вкусное. Хәзердә шулай кунакка килсәм Деванигә, гел бүтән өстәлне тутыра, кызым әйдә моны аша, моны аша. Менә хәзер аш җылытам, анда бәрәңге бар, монда ит, аша. Мәйтәм, Девани, мәйтәм, тамагым тук, мәйтәм. Мин менә шәй генә ишәм и все. Юк инде, пожалуйста, хоть әзрәк һәрберсен кабып кына кара инде. Менә заставляет, хотя она сама неоднократно говорила, кызым, синең бит инде весың зур, әзрәк ябарга кирәк дип. Үзе ашата, үзе сиңа шуңа кимчелеккә И үзе, кызым, аша. Ну, сиңа, конечно, ябарга кирәк. Так. Динә, ну мин сине хәтерлим, син шул кадәр, ничек дип, аны сиңа әйтергә дә, менә пай девочка деген шундый бер образ бар. Син шундый тыныч кына идең, шундый бик басынкы гына идең, әйме? Ләкин 15 елдан соң мин сине очраттым социаль челтәрдә. Һәм мин әйтәм, бу точно безнең динамикан. Чөнки син менә 15 ел эчендә нык үзгәрдең. Менә сезгә хәзер күрсәтәм, ул вакытта динәнең ниндирәк 18+ категориясына карый торган видеоларны чыгарганын, ләкин гаепләргә ашыкмагыз дуслар. Хәзер без аңларга тиеш, ничек динә менә шушы йомшак нәни саф кыздан менә мондый образга әйләнүенә. Без этой замечательной штуки в доме не обойтись. Привет, как дела? Давай увидимся. Привет, давай приезжай, только у меня эти дни. Короче, я как-то криво стал и, поясницу защемил. Так что не жди, не приеду я. Шулай итеп, менә Динә без синең видеоларны карадык. Әйт әле, гомумән синең нинди тәрбия булды? Чөнки мин хәтерлим, синең әлең милиционер иде бит, әйме? Әтиянисе көч структураларында эшләүче балалар, алар башка төрле була. Аларның дисциплинасы бик каты була дип беләм. Шуңа күрә аларның төрле секцияларга, спортка бирәләр, ягъни тәрбия бик каты була. Менә синең ул яктан тәрбия ничегрәк булды бала чакта? Мине алай нык каты тотмадылар бәләкәй чакта. Мин үзем дә бик тыныч бала идем. Миңа берсе кирәк түгел иде, миңа менә уенчыклар да кирәк түгел иде. Кәчтрүл белән половниклар булса, мин шунда уйнап утырам тыныч кына. Ошарга пешергән Ошарга бик тыныч бала идем, акыллы бала идем. По Фрейду булып чыга идем. Әни бик күп эшләде. Шуңа күрә күбесенчә вакытны мин Деваним белән уздырдым. Ну, әмә Динә синең менә бу йомшак нәни кыздан менә шундый без комплексов, шундый взрывной Динәгә әйләнүең качанрак барлыкка килде? Син менә ул төгәл границасын хәтерлисеңме? Әйтә аласыңмы? Һәм сәбәп нәрсәдә булды? Мне люди должны сказать спасибо, что вам землю из моря достал. Я просто хотел сделать все красиво.
героем стать хотел. Ул минем университетның вакытларында килеп чыкты ул характерым. То есть мәктәптә укыганда син әле һаман да шул тыныч дине идең, әйеме? Әйе. Университет вакытында инде әзрәк, ана ничә яшьләр? 20 яшьләр идеме, Ленар. Әзрәк кызлар белән урамга да чыгасы килә бит. Клубка да менә чыгасы килә. Бердә клубта булганым юк иде ул вакытта. Одногруппницалар чакыра, кафега әзрәк. Анда инде әзрәк пиволарда эчә башлар иде кызлар. Ә мине бер кайда җибәрмиләр иде. Ә нишләп? Теге баш Минем өчен әллә курыктылар микән, бик кайгырдылар. Мин шундый тәртипле, акыллы кыз име, бер кеше урлап алып китеп. Вот, шуңа күрә вообще меня никуда не выпускали. Миңа бирәләр иде проездга. Нәкъ анда мәсәлән 40 сум име, 20 мең дирсен. бирсен әле теге заманда 40. 20 сум бер якка, 20 сум икенче якка. Менә четко университетка. Артык бер тиен дә Бер бирәләр. тиендә. Если анда әзрәк бер 5 сумга артык булса, дине ана обязательно сдачасын алып кайтырга тиеш. Вот. Шуңа күрә менә бик каты тоттылар. И минем у вакытта как раз характер начал уже проявляться, уже начала раздражаться, злиться, то, что я не могу видеть этот мир, не могу ощутить себя настоящей студенткой. И дине беләсең нәрсә эшли? Нишле? Дине кияүгә чыга. Кит инде. Тута, син вакытта инде пиво һәм аракы эчеп караган идең бисең әле, юкмы әле? Ул вакытта юк. Аның хәтлек авыз иткәнем булды инде ана пивоны, беләм тәмен, а ул вакытта юк, ичкәнем юк әле. Димәк, син менә шушы бөтен сине менә бу кысканга ачуың килеп, тоттың да кияүгә чыктың, әйме? Ә кемгә? Кешесе ничек табылды аның? Ул авылдагы күрше иде. Әйе. Ул миннән ничә 8 яшькә зур иде бугай. Тута, сиңа әйтә теге ни шаг вправо, ни шаг влево ярамы сарга иде. Бер адым алга, бер адым сулга. Ул вакытта син ул ир кеше булып чыга бит инде. Егет белән ничегрәк таныш алдың соң? Ничегрәк сиңа рөхсәт иттеләр? Бергә үскән инде малай бер компаниядә дип әйтим. Вот. Решила просто вот назло родителям, чтобы әзрәк үземне свободно торга, үземчә яшәргә. Шуңа күрә назло родителям вышла замуж. Ничек булды соң? Әтиәнең синең әтиең юк иде, әйме? Юкмы? Сине димәк әниең һәм әби бабаң тәрбияләде бит. Якыннарың ничегрәк кабул итте синең бу карар? Сиңа ничә яшь? 20 яшь иде бу вакытта, әйме? 20 тулып җиткән микән әле ул Ленар? 20 тулмаган иде. 19 яшьләр тирәсе булган. 20 килеп җитә иде как раз, наверное. Вот. Нинди реакция булды? Конечно, они тут Каршы булдылар, они не хотели, умоляли, но я была непоколебима. Тугда, теге егетнең якыннары ничегрәк кабул итте моны? Әллә тагы Ленар. Ну, сез Ансы артык истәдә түгел инде. Но тоже не в восторге были бугайлар. кайда тордыгыз? Һәм аның исеме ничек иде соң, ул егетнең? Наил. Наил, әйме? Ничә ел һәм ничек булды ул сезнең кавышуыгыз? Кызыгы шул, безнең никах кына булды, официально без расписываться итмәдек. Ул ничә күпме микән? 1 ярты елдан артык никахтан соң әле ул, әйме? Яшәде авылда, мин Чаллыда. Аерым тордыгыз, әйме? Ул шул көз көне генә, уже поздняя осень была. Он переезжает в Челны, мы с ним снимаем комнату, у общежития түгел, малосемейка. Малосемейка, когда сняли комнату, маленькая такая прям. Вот шунда ничә күпме? 1 ярты ел торганбыз микән, юкмы икән? Кем акчасына тордыгыз? Аның акчасына тордык, әйе. Ярты ел Но тордыгыз. мин подрабатывала официанткой в ночные смены. Әтиәнең бу әниең һәм якындарың бу вакытта ничек аралаша идеңме алар белән? Юк. Юк. То есть алар синнән отказались булып чыгамысың или ничекме? Я сейчас уже и не вспомню, потому что это было как будто не моя жизнь была. Я сейчас оглядываюсь назад, то, что вот было. Как будто... Как в прошлой жизни. Как будто защитная реакция мозга, возможно, даже, да, то, что он стирает у меня все из памяти. Поэтому Ленар мин даже и, наверное, не вспомню. Ярый, ансы мөһим дә түгел. Ярый, сез аның айрылдыгыз, әйме аның белән?
Әни шалтыратты миңа. Ниченче март булды микән ул? 8-нче булды бит. 8-нче микән, 9-нчы микән март. Әйе. Она потом даже красным днем календаря его отметила Ого. этот, ручкой. Кызым ди, выбирай. Или я, или он. Все, мен сен перед фактом қойдым. Мен хәзер подъезд төбендә торам ди. Ого. Либо сен бүтән мендәрәләреңне, бүтән әйберләреңне җыеп төшәсең ди. Төшмәсәң, гомер буе шуннан яша, мен... Мине онот. Мине онот, әйе. Ого. Вот, мен уйладым, взвесила все за и против, потому что взаимоотношения с мужем тогда, ну, тем были не очень, не фонтан, было тяжело, и в силу возраста, я так думаю, на сен был 20 яшьлек бала, има, яңа нишанда 27, Яшь айырмасы зур иде 28. бит. Әйе. И ему было скучно со мной, и мне было скучно, и немножко не было понимания, как правильно вести, наверное, семейную жизнь. И из-за этого мы разошлись. Шулай дип, әнең сине әниләрең өенә кайттың, әйме? Әйе. Шуннан соң, алдан әйтеп китәм, син барлыгы ничә тапкыр кияүдә булдың? Хәзер менә 5-нче тапкыр. 5-нче, әйме? Ярый, менә 2-нче тапкыр кияүгә чыгу ничә елдан соң булды аннан соң? 2 елдан, 2-3 ел үтте бугай. Ул кеше белән ничегрәк шулай ук протест йөзеннән соң кияүгә чыктыңмы? Әллә гашыйк булыпмы? Юк. Юк, гашыйк булып түгел. 2-нче тапкыр мен опять әни белән талашып, әни белән гел бер йортта без тора алабыз бергә. Ә нишләп? Моңа чаклы тора алдыгыз бит мәктәптә син укыганда аның белән. Ул бит балачак бит. И претензий никаких нет. Әни ничек куша шулай эшли идең, әйме, кечкенә чакта? Анан соң инде әзрәк үскәч, әзрәк барбер клубка да йөрүсе килә, әзрәк урамга да чыгасы килә, кеше белән аралашасы килә. Шуңа күрә ямда мин 2-нче тапкыр кияүгә чыктым. Иң кызыгы шул, мин ул официально брак был. 3 дня. Фамилиясын алдыңмы аның? Юк, алмадым, Аллага шөкер. Әйе. 3 көн без тордык аның белән. 3-нче көнгә мин пошла подавать на развод. Кит инде. Да. Ни өчен? У меня было чувство, то, что я не хотела замуж. Меня не әйттем, әнем кияүгә чыгасы килмәм, әйтәм, нишләптер. Ну, башта әнең ризалык биргән идеме Ну, соң? әйе инде, әни ризалык бирде. Булса булсын инде. Әнигә әйткән идем, за 10 дней до свадьбы, әйтәм, не хочу буру замуж. Ой, ты что, ди? Ул бит просто синең предсвадебный мандраж, паника предсвадебная. Ресторан заказан, кунаклар чакырылган, так что все, бросай, говорит, это все из головы. И вот свадьба прошла, мы очень сильно поругались со вторым мужем, причем из-за ерунды какой-то. А хотя нет, не ерунда, Ленар. Мне свекровь сказала, ты теперь моя, я теперь все, что хочу, то и делаю с тобой, да. Это... Біз суғышып кеттік анда, суғыштық, и мен просто собрала свои вещи, мен ол уақытта ауылда едім, алардың ауылларында. Бұл қайсы район, қайсы ауыл? Ауыл айтмеші район? Нурлат. Нурлат. Вот. И все, біз қойдып кеттік дәуәнем білән, и я пошла подавать на развод. Стәна. Менә син, ярый, бу 2-нче тапкыр аерылу булды, әйме? Аерылышы 3-нче тапкыр ничегрәк кавыштың син, ансы кем иде? Ул да Мишәр иде. Тукта, тагын кайсысы Мишәр иде? Нурлатныкка менә второй. 2-нчесе, 3-нчесе дә Мишәр булып чыкты. Анысы белән ничегрәк кушылдыгыз һәм ничегрәк аерылыштыгыз? Аның белән отношенияләр бик кызык иде. Эмоциональ качели. То безгә шуның хәтәк рәхәт иде икебезгә. То шуның хәтәк начар. Отношения продлились где-то, наверное, суммарно и того. Біздің никак на болды. Сначала пожили в гражданском браке. Ничем мекен. Бір ел мекен шул тире тұрып алдық. Анан соң никах болды. Никахтан соң 3 ай гана узды. Вот. И все, и разошлись. 4-нче ирем. 4-нче ирем. Біз аның белән интернетта таныштык, Анайым деген сайтында. Анайым, ишеткәнем бар. Шул Анайымда біз аның белән таныштык. Тукта, мин сине беләсеңме, күрә башладым Инстаграмда шундый тазарак гәүдәле һәм чәчек бераз сирәгрәк бер ир белән. Шул түгел идеме ул 4-нче ирем? Шулмы? Әйе. Біз аның белән шул Анайымда таныштык, берничә тапкыр күрештек. Мин уже сразу, наверное, уже на 3-ю или на 4-ю встречу он меня забрал к себе. Ого. Кая? К себе в квартиру перевез. Шалда тора иде, квартирасы бар иде. Я перевез к себе.
Бір атына тұрдық мекен, жоқ мекен, уже предложение сады. Предложение сады, көпін тұрдық соң бұзаның білен. Бір ел бұғай елғышмасам, по-моему. Бір ел болғандыр тұрдық бұзаның білен. Ну, симе 4-ші ирге қадар жеттік, бірәрсіне қоратна мәхабәт бар еді мысың? Жоқ. Тоқта, әні нешік міне кіші білен мәхабәт қамы ғошық болмыша тұрып бұла ол? Нұғауыр, Ленар, нұғауыр. Ол кіші білен, даже элементарно пәселеға ятасың, ему кіші білен құсасы келе ол кіші білен. Стағфирулла. Тоқта, ол бе сен өз-өзіңі күшлегенсің болып шыға, Әйе. мораль яқтан. Әйе. Неге керек еді ол сенға өз-өзіңі күшлеу? Әне білен тағында оғырағы еші. Тоқта, әнеша, мәселен, әнеден көшіп өзіңе гіне тұрмасқа. Ленар, башым жетмеді. Міне қазір гіне мен уйлайым. Дине, нәрсеге сен кеуге шықтың, можно было быть просто... Или башқа шәһәрге көшініп кетерге, ең шолық Отца Нижнекамский вообще болсын. в идеале, әйе. Әсі әнең аңлады мысың? Сенің міне шушы 4 тапқыр кеуге шығып, нақ міне әнеңнен қашып кетерге тілеу екенін. Мен аңа әйттім тұрысынша, неге Әйе. әйттім. Мен шошындай хәлләр болды, бет мен сенің орқада. Ой, не придумывай. Мен ғайыплы түгіл. Сен қызым просто өзің дурочка. Істеме. Шуңа көре. Вот. Сен өзің ойламадыңсың, а может мен өзім дурочкадар дейіп? Ойлап қарадың ма андығына? Ну, с учетом того, что она мне это постоянно говорила, наверное, я начала уже так и думать Внушала, сама. именно? Да, я уже, наверное, сама себе внушила, и даже до сих пор какие-то там мысли возникают, то, что, возможно, какая-то ненормальная, да. То, что меня зерек шаригом житіп жетмеймін башымда. Вот. Андай хәлләр була. Қойсы ир білен тұрғанда, мен сен нық откровенный, ашықтан ашық контент шығара башладың. Сен бетінде анда ғавретлерін көрінейді. Только что из душа, и у меня накопилось. Я познакомилась с паром недавно. Ну, как недавно. Общаемся пару дней. И все было замечательно. Я думала, он адекватный человек. Пока я ему не сказала, ладно, я пошла в душ. И тут он мне говорит, без меня? Блядь. Я вообще не понимаю, как им в голову приходят такие мысли. Без меня. Нет, может быть, они представляют, что будет вот так? Но максимум, что он увидит, это вот это. Неужели мужчины думают, что нам в кайф ходить вместе с ними в душ? Сидишь там в раскорячку, бәтәк жынарын елқап. Или шатыр иттеріп көт тешегіңі юасың. Вот это они хотят увидеть, что ли, я вообще не понимаю. А есть ли вариант с баней? Жәудәт! Тағын бір шүмеш су салали, пожалуйста. Достыған бит ол. Бек шондай сыланып тұрған киімдер кие башладың, әлі енді анда жәндіктерінің костюмдарын қазір аларны квадроберлар деп атылар екен. Сені квадроберлар деп Мені бәлі квадробер едім. Ленар, самый пик Инстаграма, этой популярности, был как раз во время коронавируса. 20-ші ел еді ол. Мен 4-ші тапқыр айырылдым. 4-ші тапқыр айырылғайш, мені әне бигеректі, ну, матур сөзлер білән, как бы, сказала некрасивые, много некрасивых слов, мой адрес, то, что я позор семьи, то, что я развелась 4-й раз. Вот. Много всего нехорошего. Для меня это был и так стресс для себя. У меня было понимание, то, что я натворила много всего. А тут еще и меня не поддержали близкие. Вот. Ушла в депрессию, ушла полностью с головой как раз-таки вот в этот Инстаграм. На фоне всей этой депрессии я начала пить, гулять, такой разгульный образ жизни начала вести. И, разумеется, все это транслировалось. А людям что нужно? Шоу, зрелище, да, вот это вот грязное белье. Кімге ничего не. То есть сен өзіңе шондай аудиторияны кетіріп У меня, да, такая аудитория была, то, что, да. как раз таки были такие люди, которые любили копаться в чужом белье, много репостов и так далее. То есть это был некрасивый контент. Я сейчас понимаю, что это, ну, на самом деле стыдно. Ну, улақта сен рахатлы кетірі едемісің шондай контентны түшіру. Хам сен подписчикларын көп Я, наверное, искала какой-то помощи и поддержки, скорее всего, что пыталась привлечь внимание. Но ведь инде сен привлекала внимание болып шыға, нақ мәне шол пішірақта қазынушы кішілеріне. Ол бет инде пішірақта қазынған кішілер сен біріншікте ярдәм ете алмайды. Естественно. Вот, и чем больше это делала, тем больше я себя закапывала дальше.
А по-хорошему, наверное, надо было просто обратиться к психологу. Как-то. Шул, вот. Менә мин аны дөресен әйтергә кирәк, мин үзем дә психотерапевт белән эшлим. Менә минем дә эчке күңел белән проблемалар булып алды. Но шуңа күрә менә мин дөресен әйткәндә психотерапевт белән эшләп, үземдә бик зур үзгәрешләр сизәм. Мин беләсең, уйлыйм, ну нәрсә инде ул психолог, ну менә киләсең, сөйлисең проблемаларыңны сөйлисең, аның өчен акча түлисең әле, име? Ну шул проблемаларны син берәр дус кызыңа сөйләргә яисә иптәш малайга сөйләргә мөмкинсең. Теге бушанасың, бетте китте. Бернинди сиңа психолог, мин нык скептически относился аларга. И менә хәзер үзем эшли башлагач аңладым, аларның дөрестән дә менә ничек хирург, ничек стоматолог булган шикелле, алар да полноценный, тулы канлы табиблар. Но син бит ул вакытта бик популяр идең, әйме, син бит подписчикларың да бик күп иде. Менә шушы 20 мең иде. 20 мең. Увидишь такие передай, как ее глаза меня среди ночи спасали. Такие передай. Динә хәзер күчегәдә синең 5нче тапкыр кияүгә чыгуыңа, менә 5нче тапкыр кияүгә чыкканнан соң менә теге контентны күрдегез бит, Динә нинди иде. Һәм хәзер менә шундый матур гына, йомшак кына аюны кочаклап утыра, бик бөтен җирләре күрәсезме, бөтен сәләфкә каптырылган. Мин даже лосинада утырам. Лосинда. Ул башта әле уйлаган лосинасыз гына ялан аяк белән утырырга. Аннан соң аңа менә бу дивар артындагы утыручы ире әйтте, юк, лосина кисәң яхшырак булыр дип. Һәм бик бернинди каршылыксыз Динә тотты да киде. Динә сөйләр менә шушы 5нче тапкыр һәм сиңа шундый бер ярдәм көче булган кияүгә чыгуың турында 5нче никахың. Кайчан, ничәнче елда булды? Һәм гомумән ничек таныштыгыз? Без, минем ирем нишәрә түгел, Аллага шөкер, татар да түгел. Полурусский, полутатарин, наверное, больше к такому. Ничек таныштык без аның белән? Да, ВКонтакте, социальный челтәрдә таныштык аның белән. Димәк, мин синең сүзләреннән аңлыйм, синең татарлар һәм ишәрләр белән боткаң пешмәгәч, менә яртылаш метис булып чыга инде. Яртылаш татар, яртылаш урыс милләтеннән булган. ВКонтакте ничегрәк таныштыгыз? Ул сиңа яздымы, син аңа яздымы? Это тоже было как сайт знакомства, как ВКонтакте есть вкладочка знакомства. Шунда без Стас белән таныштык. Аралашып киттек. Иң кызганычы, аның да туган көне 13 апрельдә, һәм минеке дә 13 апрельдә. Безнең Нишләп кызганыч дисең? Как... Сейчас, подожди. Интересно же это кызганыч? Юк, кызганыч, к сожалению, к сожалению. Иң кызыгы? Иң кызыгы. Всё. Я безнең бер уңайдан татар теле дәресләре дә бар әле диләр. Монда кадр артында. Иң кызыгы, да, иң кызыгы, то, что у нас день рождения в один день со Стасом. Но единственное, мин на 4 года постарше его. Вот. Познакомились, пообщались, решили не тянуть увидеться. Увиделись, и как-то так все быстро тоже завертелось, закрутилось. Я, конечно, очень сильно переживала. Я, во-первых, переживала, и вроде как уже и не хотела вот опять замуж в очередной раз. Но человек показал себя с хорошей стороны, добивался, ухаживал. Я в кои-то веки почувствовала себя слабой девочкой. То, что это был совсем другой уровень отношений по сравнению с предыдущими браками. В предыдущих браках всегда все я вела, старалась. А здесь, наоборот, Стас ухаживал за мной. Син менә аңа теге мәхәббәт хисе башта ук бар идеме, әллә тора бара гына ачылдымы? Башта ышанмадыңмы син аңа менә? Тора бара гына. Тора бара гына. Тора бара гына минем уже появилась любовь, уважение к этому человеку. Поначалу, возможно, это была симпатия, но это явно не любовь. Я уже начала различать все это. И только вот уже с годами, ну, не с годами, а со временем начала понимать, то, что, да, действительно, я этого человека люблю, да, я этого человека уважаю, благодаря тому, что он много чего сделал для меня. Менә әниең һәм әбиең кабул итә алдымысың 5нче иреңне? Һәм гомумән 5нче тапкыр кияүгә чыгуың алар ничек карадылар? Эй, кызым, чыкма инде, җитәр инде, былай да инде безнең семьяны опозорил дип. Они вообще изначально не взлюбили Стаса, потому что урыс булганга, исеме урыс, чәче юк, да, у меня муж лысый. Юк, кешенең чәче булмау ниндирәк проблема китереп чыгара аласың? Зекка ошаган диделәр, наркоманга ошаган. Кит инде.
ну бу бик сәер инде, белмим тамашачылар ничек кабул итәр, но кешенең теге бая чәче булмаудан, ну мәсәлән, менә гафу итә күрегез инде, менә безнең президентыбыз Путинның да чәче куй түгел бит инде, аның сыеграк. Ләкин аны аңа карап кына шундый сүз белән әйтергә ярамый бит инде. Ну безнең мәсәлән министрлар арасында менә первый замминистр Кириенко бар, ул да пеләш. Бу бигрәк белмим, синең әнинең күрәсең теге һөнәри профессиясе буенча шундыйрак бер стереотип барлыкка килгәндер, име? Пеләш булгач, димәк, зәк. Может быть, может быть. Белмим, башларына нәрсә булгандыр аларның. Ну вот как случилось, так случилось. То есть они были против моих очередных отношений, тем более брака. К сожалению, поругались с родителями. Да. Пришлось мне оставить квартиру, потому что мама поставила условие либо квартира, в которой ты живешь, квартира, к слову, моя, да. Но написано, ну, по глупости она опять-таки вот раньше проманипулировала о том, что вот ты же летящий, ты же постоянно замуж выходишь, поэтому давай-ка ты запиши квартиру на меня, да, чтобы на всякий случай. Вот. А тут, получается, так как квартира записана на нее, я ничего доказать не могу. Она поставила условие: либо квартира, в которой ты живешь, либо ты, как жена декабриста, вот, уходишь за ним, за Стасом. Һәм син декабрист хатыны булуны сайладың инде, име? Әйе. Ничек уйлыйсың, әгәр дә менә 5нче тапкыр синең шулай ук мәхәббәт булмаса, име? Ну, менә теге әнидән качып китеп кенә кияүгә чыккан булсаң, менә бу очракта син квартираны сайлардың, әллә барыбер ир артыннан китәр идең. Менә Стаска мәхәббәт булмаса әгәр. Ничегрәк уйлыйсың? Менә. Квартираны сайлар идем. Әйе. Хәзер ул квартира кемдән ни эшли ул? Ул квартира әнидә, она сдает ее квартирантам, да. Некий доп доход для нее. Сез кайда тора? Бу съемный сезнең квартира? Юк, бу квартира Стасныкка. Стасныкка, име? Әйе. Аңлашылды. Ярый, син эчеп куй. Подожди, анда чәч бар. Ярый, ал. Ярый, эчсәң дә барыбер үзеңнеке бит инде. Нет, там этот, видимо, уинчикныкка, или этот, как на шаль похожая. Моторы минералку алып кел, пожалуйста. Динә, менә социаль челтәрләрдән, ну менә һаман да искә төшерәм. Динә үзенең бөтен проблемаларын һәм гомумән бөтен тормышын күрсәтә ите социаль челтәрләрдә. Менә белмим никадәр сиңа авыр булыр, менә энең турында сорыйсым килә. Менә син, ул синең бер туган энең идеме? Әйе, бер туган энем. Ләкин ул башка атадан идеме? Әйе. Сез димәк, әниләрегез бер иде, әтиләрегез төрле иде, әйме? Менә ул вакытта аңламыйча ул мәктәп укучысы иде һәм ул яман шир белән авырып, ни кызганыч, ул ширне җиңеп чыга алмадымы, ничек иде ул хәлләр? Энекәшемә 16 яшь иде. Сиңа вакытта ничек яшь? 12 лет разница. 12 яшь айырма. 16 плюс 12 күпме була? 28. Әйе. 28 яшь иде миңа. Ого. Ну, аның как раз вот үлгән вакытында 16 яшь иде аңа. 11 яшьтән ширли башлады ул. Постоянно болел у него желудок, кишечник. ДРКБда ятты ул бик озак Казанда. Елына 2-шәр тапкыр, 3-шәр тапкыр әйме. Диагнозны куя алмадылар бик озак. Менә күпме ул бала интекте, ничәмә еллар әйме. Интекте шул шире белән диагноз ставили то, что психологическая травма, ну то есть на психосоматика, әйе. Вот. В итоге, пока не случилась ситуация, то что братишке прям 16 лет очень сильно поплохело, то есть до такой степени, что полуобморочное состояние, ребенок уже все, тесно. Отвезли его к нам сюда, в Челнинскую больницу детскую, провели УЗИ и так далее. И обнаружили то, что у ребенка оказались язвы в кишечнике. Перитонит, грубо говоря. То есть эти язвы уже продырявились. Не то, что и все содержимое желудка, кишечника вышло наружу. То есть в брюшную полость. Это и называется перитонит. Вообще при перитоните очень много летальных исходов, процентов, наверное, 80, если я не ошибаюсь. То есть спасти при перитоните практически невозможно. Ну, перитонит булганчы бит нидер, аның диагнозлары була. Конечно, язвы, которые лечатся, разумеется. Нишеп аны язваны күрмәгәннәр булса, перитонитка кадәр. Ничектер күрмәгәннәр, белмим шул. Менә операцияны ясадылар Чаллыда. Ребенку все равно не полегчало. Его в срочном порядке увезли в Казань, в детскую больницу. У вакытында как раз хаман коронавирус вакытлары иде хаман. Нишләптер ул баланы
коронавирусное отделение тыктылар, врачи толком не посещали. И в итоге так случилось, что братишка у меня полежал в Казани где-то, наверное, неделю или даже меньше. И у него просто фонтаном все это разорвалось. Да, разумеется, шок и как бы, моментальная смерть. Вот. Когда уже патологоанатом делал вскрытие, он был очень удивлен, что почему-то зашили там только 2 или 3 дырки, а там их было 7. Ого. И причем они были по 3 сантиметра, по 5 сантиметров, то есть огромные дыры. И он говорит, только слепой, говорит, мог не увидеть такие язвы огромные, которые можно было зашить и спасти ребенка. Вот. То есть они, получается, не все дыры зашили, и у бала тагын әле бюротна интегеп, Казанда шулай ятып, тикшермәделәр, хотя просили неоднократно. Мама просила провести повторную операцию, посмотреть, что вдруг там что-то не так. Вот. Гоман бала ничә ел интегеп яшәгән бит, әйме? Ул ничек дип истә калдырдың син ул энеңне? Аның исеме ничек иде? Әмир. Әмир, ул гоман ул бернинди позитив күрмәгән булып чыга. Ул бит инде хәле авыр булгач, больница юлында ятып йөргәч, ул бу тормышта вообще сөйенә алдымы? Или ул Ой, очень, вообще ребенок был очень классный в том плане, то, что, во-первых, он хорошо учился, он увлекался математикой, программированием, он хотел поступить в Иннополис, у него прям мечта была стать айтишником, очень хорошо учился, очень внимательный был, позитивный всегда, у него было очень много друзей, даже вот до сих пор его одноклассники, друзья навещают моих родителей. Сам по себе он тоже был такой очень спокойный. Если у меня как раз возникали ссоры с мамой, он всегда вставал на мою сторону, он меня всегда защищал. Вот. Они им тухта, помат имя, всегда на моей стороне он был. Немесің, әнең вообще, менә кайсы кызны күбрәк ярата иде? Аерма сизелә идеме? Сине күбрәк ярата идеме? Аны күбрәкме? Әллә бер тигез дәрәҗәдәме? Наверное, все-таки она его больше любила, так думаю. Нәрсәдә сизелә иде ул? Ни өчен шулай дип уйлыйсың? Как будто бы, если, и они, наверное, меня слишком рано родила для своего возраста, я так думаю. И плюс то, что воспитывала бабушка и дедушка. Может быть, на фоне всего этого мы с ней не так близки. А этот ребенок родился, когда ей было 35 лет или 36 лет. То есть уже во взрослом возрасте, целенаправленно, осознанно. Вот. Поэтому так получилось, что Девани меня кубрек яратаида. Я так чувствовала. Они кубрек никашину яратаида. И кайда җирләделәр аны? Аның каберенә йөрисеңме син? Безнең авылда, Мамадыш районында, Тәкәнеш дигән авыл, шунда күмделәр. Әни атна сайын кайта. Ого. Җәй көннәрендә вообще авылда тора ул. И болай да атна сайын кайтырга тырыша. Кышкы юлларда йөри алмый инде, конечно. Когда вот наступит весна, где-то мартларга уже опять кайтып йөрәчәк. Әниң нык кайгырдымы? Нык кайгырды һәм аны кайгыра көн сайын җылый. Шулаймы ни? Бер көндә үтмәде без ее слез. Вот. То есть до сих пор тяжело и бабушке, и маме. Да. Уйлаган юкмы? Ни өчен менә Аллаһ Тәгалә шундый сынау җибәрде микән? Әниеңә ул бит инде барыбер баланы шул кадәр япь-яшь чакта югалту. Ул барыбер уйлыйсың бит инде берәр шундый авырлык килсә, юкка гына бирелмәгән. Димәк, тагын наказание шикелле. Менә анда берәр уйлар килмәдеме? Ни өчен менә энемне шулай иртә алып китте? Мне кажется, Эмир был какой-то, знаешь, не с этого мира был ребенок. Он был волшебный. Я его загадала сама под падающую звезду. Попросила, чтобы у меня был братишка. И проходит буквально там, не знаю, месяц, и мама сообщает, что она, оказывается, беременна. Представляешь? Вот. Но после смерти братишки мама сказала, чтобы никогда больше не загадывала желание под падающую звезду. Әнең ире бар идеме соң? Ул бит инде җилдән генә барлыкка килмәгәндер бит. Әйе, отчим белән тора иде. Хәзер отчим бармы соң? Юк, алар аерылыштылар инде. Аерылыштылар. Алла икән. Ну менә синең социаль челтәрләрдәге актив эшчәнлегеңә килгәндә тагын күз алдына килә бөтен дөньяны диярсең төп башына утырткан Илүсә Фәләхова. Сез аны беләсез инде. Илүсә Фәләхова бөтен дөньяны арзан турлар белән төп башына утырткан блогер, Мамадыш кызы.
Ире Рушан белән Дубайга күченеп, халыкка арзан туристик турлар тәкъдим итәләр. Беренче килгән кешеләргә дөрестән дә бәхет елмая. Әмма аннан соң акча күчергән кешегә ни ял булмый, ни акча кайтарылмый. Илүсәнең әйтүенчә, халыктан җыелган акчаның суммасы 20 миллион сумнан артып китә. Бу хәлләрдән соң алданган кешеләр полициягә, прокуратурага шикаят белән мөрәҗәгать итә. Илүсә Фәләховалар исә федераль эзләүгә бирелә. Халыкны бер алдаганнан соң да блогерлар акчага кабырчыклар, ягъни ракушкалар, соңыннан хайпка әйләнгән Дубай шоколадын җибәрү эшенә керешәләр. Әстәгъфирулла, нинди заман. Дина Авзалова шушы беренче төркемнәр исәбендә булып Дубайга барып, ял итеп кайта алды. Илүсәләр сезне җитәкләп йөрткәндер анда, әйме? Юк, инде җитәкләп йөрмәделәр. Ничек барып чыктың ул? Ничек барлыкка килде ул Ленар, сәяхәт? Мин ул турны ничә меңгә алдым соң? 38 меңгә алган идем мин. Бу кайсы ел иде? Ничәнче ел мин кайчан бардым соң? Теге елны барып кайттым бит. Теге генә узган ел гына булды менә әле. Мин теге заманнар дип торам аны. Июльнең ахырында бардым мин анда, 2 атна яшәдем мин анда почти. 2 атна. Каян белдең ул тур турында? Инстаграмда күрдем Илюсаның рекламасын. И алырга булдым на свой страх и риск. Я когда покупала, я понимала, то, что может произойти любая внештатная ситуация. И я подумала, насколько я сильно огорчусь, если я потеряю 38 тысяч. Ну, не так критично, а попробовать можно. Вот, то есть я приобрела его просто вот. Булып чыкса, була шәп, булмаса ярар. Беләсең, минем психотерапевт шулай дип әйтә. Мин элек беләсеңме, һәр вакыт берәнди максат куя идем, һәм шул кадәр булсын дип тели идем, һәм булмас дигән уйны башка кертми идем. Но әгәр дә ул синең эшең барып чыкмый икән, шул кадәрне кайгыра идем, әйме? Минем психотерапевт әйтә, һәр вакыт любой эшкә тотынсаң, я кеше белән сөйләшсәң, 50-гә 50 булуны әзер бул. Я була, я булмаска да мөмкин. Менә син әйткәнчә булып чыга. Бардың Дубайга, әйме, 38 меңгә 2 атнага турып кайттың, әйме? Все включено бит әле ул. Ул сиңа күктән төшкән бәхет булып чыга бит инде. Әйе, шуннан да шулай. Очень... Халява, ничек сиңа бу халява эләкте? Просто, наверное, повезло, Ленар. Просто повезло. Конечно, многие подписчики думали, то, что это была с моей стороны реклама, да? То, что из-за того, что я блогер, мне повезло, и они пригласили меня. Вот. Но на самом деле нет, не из-за этого, а просто я была в одном из первых потоков, так скажем. Шул. Поэтому. Кемнәр бар иде анда, ниндирәк кешеләр җыелган иде? Ой, андагы безнең белән тора торган кызлар бик яхшы иде. Семейная пара тоже из Казани была с ребенком. Врачи, учителя, обычные, то есть люди, никакие не блогеры. Из блогеров там одна я была. Мин хәтерлим, ул фото чыкканы, менә блогерлар, илүсәләр җыйган халык һәм анда уртада дредлар үреп, патшабикә булып Динә утыра. Теге, знаете? Да, синең фотографияны ярата барсың. Кая күрсәтербез әле. Үлем, иң нәкъ уртада бит әле. Күлмәге дә бит әле шуның голубой, белый, иң күренә торган үлем, янан күлдем инде үземдә. Косичкалар монда. Тукта, син вакытта дред белән чәчне дредка үреп йөри идең, әйме? Ни өчен? Каян килде сиңа ул ой? Потому что это не свои волосы были, а этот искусственный волос, который приплетается к своему. Дубайда бит нык кызу, анда ничә, анда 50 градус иде ул вакытта, самый пик. Я понимала, что я не хочу постоянно ходить с грязной головой, с сальными, мокрыми. И это было очень удобно, на самом деле, сделать просто дреды и не париться о том, что у тебя там некрасивая прическа. Син тегендә ясатың, моннан түгел? Монда ясаттым, монда ясаттым. Белә турып тегендә эссе буласың, әйме? Потому что мин монда да хәзер Чаллыда, несмотря на вообще время года, мне приходится мыть голову в день по 2 раза. Да, вот если я, например, с утра помою голову, к вечеру у меня она уже будет опять жирная, если я куда-то соберусь на мероприятие. Но сен ни өчен жирный, чөнки сен өйрәткәнсең чәчеңне еш юарга, шуңа күрә ул Ой, майданнан. я уже пробовала этот метод, то, что я мыла раз в неделю. Да, вот я терпела, потому что мне тоже сказали, что вот ты приучила, а ты попробуй вот так вот сделать. Не помогает это. Менә мин хәтерлим, минем сеңлем кичкенә чакта без җибәрәйдек аны кибеткә, ул әйтә, "Һәм мин башымны юып алып, әйтәм, ни өчен менә кемгә кирәк инде синең чиста башың кибеткә барганда?" Ну, күрәсең, кызлар өчен ул бик мөһим, әйме? Бүтән яктан матур булырга, хәтта чәч тә кибеткә барганда баш чиста булырга тиеш.
Ну, ярый, менә Дубайда, мин бит хәтерлим, син анда дөягә верблюдка утырып, шуннан егылып төшеп аягыңны имгәттең ялгышмасам, әйме? Оякны түгелләр, Нәрсә диде ул? не, нәрсәлә бу? Арка бил, Да, поясница, поясница, да. Билингны. Я упала, получается, да, вот позвоночником очень сильно ушиблась, упала вот этой вот поясницы, это была адская боль, верблюд. А я думала, это мои последние минуты жизни, на самом деле, потому что верблюды никак не могли угомонить. Тукта, син ничек килеп төштең соң? Ул бераз шәбәләнә башландымы ул верблюд или ни Лидер, өчен? мен үземдә гаепле идем, верблюд арыган иде, мен аны күрдем. Ничек Инде инде? мескен уже җылы иде ул, понимаешмы? Уже җылы иде, арыган иде, кешене менә шотырып йөртеп. А тут еще Дине 100 килограммны өстенә утырды. Тукта, син 100 километр? Әйе. Өстә мин алай дип уйламаган идем. 100 килолык Дине менә утырды шул. Ну, хәзер 90 инде. Әйтәм бит син 100-гә тартмыйсың. Хәзер 90, но все равно 10 килограмм. А ул вакытта, кстати, 100 иде. 97, 98. Ёшки-матрёшки! Ой, Аллах, ты что Ул мескен верблюдка утырдым бит инде шул 100 кило белән. Әйе. Әле җитмәгәнгә, видимо, тәтәйләре дә әйбәтләп бәйләнмәгән иде, яме, сидушкалары. Мин тәтәй дип аптырап киттем әйтә. Тәтәй дип нәрсә турында әйтәсең микән? Сидушка, ул бит матур шундый. Әйе. Сидушкасы да, видимо, уже не так хорошо была завязана, и этот чуток назад ушла. Шишелгән булган. И разозлился он, видимо, чему-то. И он, получается, стал как-то вот... Тут я сейчас не вспомню, он вставал, не вставал. Ну, по крайней мере, я очень удачно так шлепнулась. Он запутался в своем балахоне ножками. От этого он испугался еще хлеще. Он начал топтаться на месте, где я лежу. И я понимаю, то, что он сейчас меня просто затопчет. Я очень сильно испугалась. Зараза, бірсі бит келмеді әлі менің яныма. Барысы да қарап басып тұралар. Все испугались. Тукта, аның хуҗасы булгандыр бит дөянең, верблюдның. Да, кое-как его угомонили, прям очень тяжело. А я-то встать не могу, у меня спина, все, я чувствую, что я как будто бы я все. Я думала, у меня не ходят ноги, или я вообще... Парализованная имя? Да. Ну вот, короче, я вот с этого верблюда шлепнулась. Очень больно. Я теперь хожу как инвалид. Я потом только со временем там как-то быстренько пришла в себя и отползла уже. Ужас. Это было очень страшно. Тукта, ул бит синде фактически син беренчедән башың белән егылып төшәргә мөмкин булгансың. Ну син килеп төшмәдең. Икенчедән, получается, сине верблюд таптап китәргә мөмкин булган. Да. Аллага шөкер, ни берсе, ни икенчесе булмаган. Аллага Әле шөкер. билең белән килеп чыгып, син легко делалась булып Да, чыгасың. Аллах Тәгалә саклаган. Билемне авыртты, ничә көн мин йөри алмадым, вообще слезы на глазах были. Но Аллага шөкер, Гөлнас как раз вот шул проектны алып барышыймы, сенсей дип үзен атый. Бик нык булышты, беренчедән сразу же мазьлар алып килде, дарулар алып килде бейсболлар. Короче, я сегодня упала с верблюда. Очень больно. И вот ладно, вот девчонки, да, девчонки меня не бросили. Да, девчонки меня сегодня кормили, поили, ухаживали за мной и переживали за меня. Вот спасибо. Помашите ручкой, девчонки. Я говорю, девчонкам говорю спасибо, то, что помогли. Ухаживали, говорю, за мной. Да, это точно. Кормили, все приносили, а я вот сидела. Икенче көненә ул мине алып барды больницага. Вот. Шул больницада тикшерделәр, как раз бүтән процедуру провели. Все, трещина булмасын дип или еще что-то. Тукта, әлбит чит илдә бит әле проблема, әгәр дә син страховой булмасамы или ничекме? Нык кыйбат. Они все оплатили за свой счет. То есть Уилүсәләр һәм сансайлар, имя? То есть это все обошлось, ну, мне в ничего, а им все это вышло в круглую сумму. Мы приехали в частный госпиталь. Тут людей очень мало, все как прям чистенько, красиво, все здорово. Вы бы видели, на какой машине меня привезли.
Я вам чуть потом попозже покажу. Незабываемое ощущение. Если бы у меня сейчас спина не болела, вообще было бы шикарно. И ниче күннән соң син аякка баса алдың? Примерно спокойно уже, наверное, Бараратнадан, потому что, ну, я, конечно, на обезболах сидела. Был очень мощнейший обезбол, который по рецепту они выписали. Син исән-исмин генә кайтып җиттең. Ә менә Илүсәләр син кайтканнан соң күп вакыт үткәч халыкны кидать итә башладылар. Һәм бу хәбәрләрне кайчан ишетә башладың? Где-то, наверное, Ленар, когда мы отдыхали, у нас было прям ультра все включено, нам привозили каждый день соки, много соков. У сокларны біз даже иге даже алып Ута, сез кайда тордыгыз? Дубай Маринада біз тұрдық. Ух ты, бу теге самый крутой ниде, что ли? Это где как раз база. Минем анда булганым бар. Мин быел булдым бит анда, кстати. Да, один из самых дорогих районов, мы жили там. Бу апартаменты идеме? Да, это апартаменты. Квартиры. Ну да. То есть отель түгел? Была трешка. Раз, два, три. Итого, как бы, если взять с гостиной вместе, то 4 комнаты. Вот. То есть, да, в каждой комнате там по 2 человек жили. У меня тоже куршы бар иданда, Уфадан бір қыз, бір оқытушы. Вот когда уже я вернулась после 2-недельного отдыха, уже как раз перестали настолько сильно баловать нас. Ну, то есть не нас, а проживающих, да, вот отдыхающих. Анда уже не было ежедневных соков, не было ежедневного молока. То есть какие-то там базовые вещи были, чай, кофе, сахар, да. А вот уже чтобы каждый день привозили кучу фруктов, там действительно прям ящиками, огромными корзинами привозили каждый день всякие вкусности. Они заказывали обед, завтрак, обед и ужин. Ну, сіз Илүсәләр белән син үзең аралашкан идеңме соң? Мы вот увиделись один раз на мероприятии, но не удалось пообщаться тогда. Алар нәрсә эшләде? Сезнең белән менә шушы Гөлназ исемле кызыймы оештырып йөрде сезнең ялыгызны? Сенсей. Гульназ, она тоже просто была, да, на подхвате. Они, видимо, вели деятельность все вместе, дружно, вот так вот. Һәм менә халыкны алдый башладылар бит. Син ниндирәк реакция булды? Уйламадым, ничек инде безне бит инде яхшы каршы алдылар, озаттылар, ни өчен менә Я честно скажу, с учетом того, что я отдохнула и побывала там, я думала, это какая-то ошибка, на самом деле. Сезнең ошибка име шулай ял итүегез? Нет, то, что какая-то ошибка, то, что у них не получается привести остальных людей на отдых. И когда сказали, то, что вот они кидают, я не поверила изначально. Вот. То, что такая вот ситуация произошла. Потому что у меня было все очень красиво, классно. Ну, халык белде бит инде синең, тем более подписчикларың да синең бик күп иде. Белделәр синең анда ял иткәнеңне һәм менә синең подписчиклар арасында Илүсә алдаган кешеләр бар идеме? Бар. Менә сиңа хейтта ужасно хейтта булды. Ә нигә сиңа оят булыр? Син бит оештыручы түгел идең, ә ни өчен сиңа оят? Потому что некоторым своим знакомым я говорила, то, что я вот так вот отдохнул, стал, блин, типа, ты тоже можешь взять. То есть я со своей стороны там некоторым знакомым сказала, и действительно они вот приобрели, и, к сожалению, до сих пор еще деньги не вернули. Менә бит алар заманында әле ракушка саталар. Ул бер тупость иде түгелме соң, менә ахмаклык. Кем ул алучы булдымы? Ул нинди ракушка иде соң? Мен аңламадым. Обычные, которые вот на берегу залива собирали. Ужас. Шуны җыеп саталар идеме? Алучы бар идеме икәнен соң? Видимо, бар иде. Тукта, алар бит инде кешене бер алдагач, ул бит бөтен кешенең күңеле кайтырга тиеш. Ул бит инде Илүсәләр турында күпме информация булды, репортажлар, кешене алдадылар. Ул бит әле яулыклар киеп, үзе яулык кия, үзе кешене алды. Аны белмим, мин ул шулка пычрак тема минем өчен. Ул менә Шуңа күрә әйдә шуның турында сөйләшик. Юк, мин просто аптырыйм. Менә кеше шуннан соң да име әле алар шоколадлар да саталар иде бит, әйме? Кем алгандыр ул шоколадны? Хәзер дә саталар. Әле менә бер адны элек 1200-гә саталар иде, хәзер 1700-гә бәясе монда. Менә әле бу беләсең, теге Мавродины есть шикелле. Заманда финансовая пирамида бар иде, МММ. Кешеләрне акча җыярга күндерделәр, акча китерделәр. Пирамида җимерелде, бөтен кеше акчасыз калды. Аннан соң тагын пирамида оештыра башладылар. Уже бит инде халыкның бер тапкыр авызы пеште. Юк, авызы пешкәннән соң да халык икенче пирамидага акча җыя башлады. Халык әйтәләр, бу пирамида бу җимереләчәк, бу акча китермәячәк. Ләкин халык барыбер җыйды акчаны, тагын җимерелде пирамида. Белмим, безнең халыкны күпме генә алдасалар да, әйме, күпме генә башына утыртсалар да, нишләптер безнең халыкның барыбер могҗизага ышанасы килә. Менә без нинди шундый сәер халыктыр,
ахмак могҗизага ышанучы. Могҗизага ышанырга түгел, яхшы итеп эшләргә кирәк, акча эшләргә кирәк һәм шушы хәлал хезмәт белән эшләп тапкан акчаңа ял итәргә һәм рәхәтлек күрергә кирәк. Дуслар, без әле таныштырыйк әле сезне безнең монда студияда утыручы тагын бер кунагыбыз белән Динә менә бу зур камерага күрсәт әле. Әйе, үзеңә якынрак китереп. Biz оештырдык AIC проекты татарча распаковка дигән проект. Ягъни маркетплейста сатыласы товарларны ачабыз, карыйбыз, күрсәтәбез безнең кунаклар белән. Менә Беренче татарча распаковканың җиңүчесе булып чыкты Динә, анда катнашучылар икәү генә булып чыкты. Динә һәм минем сеңлем Юлия. Динә отты менә бу йомшак уенчыкты, минем сеңлем 5000 сумны. Ни өчендер 5000 сумны халыкның отасы килмәде, шуңа күрә Динәгә менә бүген ниһаять 3 ай узгач кына алып кайтып тапшырдым. Шушы татарча камзулы, татарча түбәтәй кигән аюны. Ой, түбәтәйле аю. Сырмасы да бар бәйләнгән. Карагыз әле. Bu аю миндә теге бер-ике шагымнан шундый нәни Лилия шагымны уятты. Кара 37 яшьтә дә шундый аюга карап, ой дип торып була икән әйе. Моңа исем кушасы була инде татарча. Ким дип кушабыз? Менә беренче булып көтелгә килгән исеме. Безнең өйдә аю бар име? Малайлар мишка кушабыз дигәннәр, юк мен әйтәм безнең өйдә урыс аюы булмый, әйдә татарча исем уйлыйбыз. Уйлый торгач уйлап таптылар. Безнең аюның исеме Габбас. Габбас. Нишләп? Ниндирәк ассоциация ул? Гаиләгездә Габбас исемле ниндирәк кеше бар? Белмим, бездә андый кеше юк. Менә ул аюга карадык та, без аның исеме Габбас булырга тиеш. Менә ул хәзер Габбас. Ләкин бу Габбаска бик тупасрак. Безнең аю зур. Һәм ул түбәтәйле дә түгел. Ай, бик озак уйладык. Лилия белән ахыр чиктә хуҗасы аңа исемне үзе кушар дигән уртак фикергә килдек. Ләкин Лилиядән бары тик бер теләк, исеме аюның татарча булса иде. Менә Нык матур аю, нык йомшак, әйме тактильно приятный шундый. мин тотып карамадым. Бу теге кешенеке булганга, мин инде уйладым, менә ничек бар товарный видын югалтмаш. Мин хәтта тотып та менә сумкага аны салдым. Микрохат икән, әйе, тактильный. Очень приятный. Әйе, без татарча распаковканы үткәргән идек шагыйрә Лилия Гыйбадуллина белән һәм бу аюны ачканда без аңа махсус исем уйлап тапмадык, әйме. Без әйттек, менә җиңүче кулга алгач үзе исем уйлап табарга тиеш дип. Динә, менә бу аюга карагач берәр андый монда ассоциация тумадымы? Ниндирәк исем кушарга Иң беренче кулыма тоткач әйме. Мен әйтәм, бу бит Фәрхәт. Тукта, синең әле Фәрхәт исемле берәр мәхәббәтең бар идеме әллә? Мәхәббәт юк, беркемем дә юк әйме. Мен уйладым, әллә Фәрхәт, әллә Фәрит дип әйме. Ну, Фәрхәт нишәптер күбрәк килешә кебек миңа. Динә, мин телим, менә бу Фәрхәт сиңа, ну, моның ише әйбердә билгеле бернинди бәхет китерә алмый. Но барыбер без ышанабыз бит инде. Әнә синең тегендә дә бер уенчык бар. Барыбер шундый бер талисман булсын. Менә уенчыкларның җаны юктыр дип уйлыйбыз. Барыбер нинди дә булса бардыр, алар белән күңелсез булганда каяк сөйләшеп талган буласың, ниндидер бер юаныч табасың. Менә Динә белән менә сөйләшүнең башына әйләнеп кайтабыз. Театр мәктәбендә синең белән таныштык, ләкин ни өчендер Динә бик тиз юкка чыкты. Ни өчен син теге вакытта юкка чыктың дигән? Югыйсә син бит инде булай яхшы гына артистка булыр идең. Мин дә шулай уйлыйм. Ни өчен алайса шулай дип уйлагач киттең? Ул вакытта как раз 2005 ел иде ул, энекәшем туды. 19 ел үткән. Энекәш туды. Видимо, әнигә нык авыр булгандыр, и в финансовом плане тяжело было да оплачивать. Безгә кыйбат идеме янда уку? Истә түгел Ленар. Кыйбат булган микән, кыйбат булмаган микән. Ну, видимо, с маленьким ребенком, потому что декрет и тяжело все это обеспечить, и какая-то помощь нужна была все равно. Вот, поэтому пришлось, к сожалению, попрощаться с театральной школой. Но я очень жалею на самом деле. Менә Динә сөйләгән идек, безнең мәктәптә менә Динә белән шуннан соң аерым мин шалага кайткач видеороликлар төшерә башладык. Шундый көлкеле, Динәнең анда төрле образлар да иде. Анда Здравствуйте. А можно мне мед? Какой тебе? Я плохо говорю по-русски. Откуда ж ты, сынок? I'm from Denmark. Я от Дания. Данияден мене син! Моя сестра Дания! Мене сиңа бутерброд, бәрәңге, персик, суган ит. Мед? Мед та мене. Вот тебе и мед. Вәссәлам. Сез матур кызлар
Ох, син матур кошкай. Ты что меня с машины сравниваешь? С машиной? Ну, конечно, я же лучше, чем та соседская Nissan Qashqai. Матура, так я ж тебе комплимент сделал на татарском. Кошкай, бровь, бровушка. У тебя очень красивые брови. Учи татарский. Не білесің бе, бүгін әнилерден сөйлешеміз. Әнилер айты, ты что, чак-чак объела, что ли, деп нешіктер өзара сөйлешелер екен. Тег уақытта, помнишь, біз сенің білен бір нәрсе кисми дегенде, сен келіп кірдің де. Эх, блин, кисми. Что говоришь, малыш? Кисми, блин. А можешь сказать понежнее? Нежнее? Нәрсеге инде? Зачем? Ну скажи. Ну, кисми. И что? А можно еще нежнее? Ты чего? Ну ты же сам сказал. Kiss me. По-английски поцелуй меня. М? Ты чё, чак-чак объелась? Видишь? Не режет. Кисми. Учи татарский. Мен там, ты чё, чак-чак объелась? И ondan soң шул безнең роликтагы сүзләр белән сөйләшәләр икән. Һәм кисми дип, тоже әни әйтә, мәсәлән, теге нәрсәдер кисәм икән, кисми дигәч, сразу ролик искә төшә, кисми дип утырам ди. То есть, менә реаль, ул безнең кайбер роликларның просмотрлары бик күп булды. Ул Инстаграмда да булды, чөнки синең подписчикларың күп иде. Менә кайберләре без әле Динәнең Ирстас белән дә төшердек роликларны. Менә юк кына роликлар, татаро-монгольский интернет бик күп просмотрлар җыйды. Кайвакыт менә шул кадәр урысча әйтәр непредсказуемый роликларның име язмышы. Менә мин Сталин дачасы турында төшергәнем ролик. Ну, YouTube'da әллә 3000 просмотр җыйды, ВКонтакте'да әллә 15000 просмотр җыйды. Мин аңа шундый зур өметләр багламаган идем. Ну, менә шулай дөрестән дә роликлар. И менә Динә белән төшергәннән соң минем менә бу блогерлыкка мәхәббәтем арта барды, теләгем арта барды. Шуны әйтергә телим, Динә менә синең безнең роликлар төшергәннән соң миндә барлыкка килде менә шуны әйтә бит азарт. Шуңа күрә синең менә минем хәзер блогерлык эшчәнлегемдә синең өлешең бик зур. Менә мин синең өчен шуның өчен рәхмәт әйтәсем килә. Ой, рәхмәт, миңа очень приятно слышать такие слова на самом деле. Но мин ул роликларны еш кына карыйм. Ул бигрәк тә татарча автоябыштыргычлар турында, анда әле берсендә Динә үзенең Ирстас белән дә төшкән иде. Бу роликны да әйдәгез бергәләп карап китик. Безнең автоябыштыргычлар шәк-шәк яратучыларны берләштерә. Пору затяжек надо сделать. Чего, уже бетерсәк тә була, бер сәгать сөйләшәбез инде, әйме? Син бит менә куеп куйган актриса. Но әгәр дә менә хәзер сиңа әйтсәләр, бәлки кем белә, моны бернди театр кешеләре яисә бернди продюсерлар күрә баса, ну менә мин әгәр дә театр кешесе булсам, әйме? Менә мин сине күрсәткәнем булды роликларны Мәскәүдәге дусларыма да. Алар бик истә калдыганнар. Менә әгәр дә мөмкинлек булса, син тормышыңны үзгәртеп театр юлына яисә менә шушындый пародия юлына кирип китәр идеңме? Даже без слов, да, однозначно да. Ә ни өчен, ну, шулай эшләмисең? Кая барырга белмисеңме? Или ничекме? Или акча китерер дип уйламыйсыңмы ул эш? Беренчедән акча китермәс дип уйлыйм бу сфера, беренчедән. Икенчедән, кая барырга белмим, Ленар.
театрга барып, менә алыгыз әле мине дип алайда булмый бит инде. Үзләре дә җитәрлек анда күбе. Поэтому Инстаграм белән канәгатьләнәм инде, то, что есть вот подписчики, хоть что-то можно снять и показать. Вот. Но на самом деле это очень энергозатратно, начнем с этого. Килешәм, килешәм. Вот. Когда я вот замужем, у меня есть основная работа. Ирең дә бар әле. Вот ирне дә бит Ирнең көйен көйләргә кирәк. ашатырга да кирәк, нитәргә да кирәк. Если миңа сделать предложение по какой-нибудь работе в плане фильма сняться и так далее, я буду рада. Шуңа күрә, әгәр дә дөрестән дә андый теләк бар икән, миңа яза аласыз, Динәнең үзенә яза аласыз. Менә безнең сөйләшү барышында... Ой, карай, исе бар. Бар, ныктанды. Менә шушындый эшпишмаклар без монда юкка гына куймадык, чөнки безнең сөйләшүбез бара татар телендә, безнең татарлык турында. Барыбер Динә, син ничек уйлыйсың? Менә татар теленең вообще киләчәге бармы? Менә мин халык шакката минем Мәскәүдә бөтен җирдә татарча сөйләшкәнем я. Москва-Ситида булса, Москва-Ситида, метрода, бераз мин элек кыенсынып кына сөйләшә идем видеога, именно шулай кычкырмыйча халык теге игътибарны җәлеп итмәс өчен. А хәзер беләсеңме, мин бөтен җирдә шпарю, рәхәтләнеп, потому что мин аңлыйм, без татарлар вообще Россиядә халык сан ягыннан икенче милләт. Без вообще великий народ. И ни өчен мин шушы великий народның баласы була торып уялырга тиеш. Бүген метрода да вообще кайда гына булсам да кычкырып, рәхәтләнеп сөйлим. И халык шакката, әле шундый кешеләр бар икән, татар телендә сөйләшүгә уялмаучы ди. Менә син гомумән ничек уйлыйсың, безнең татар теленең киләчәге бармы һәм татар телендә яшьләр сөйләшсен өчен нишләргә кирәк? Ни өчен менә безнең телебез хәзер шундый хәлдә дип уйлыйсың? Ленар, беләсеңме, с каждым поколением все меньше и меньше носителей татарского языка. Ни өчен шулай? Кирәк түгел. Менә мин үзем дә элек гел татарча сөйләшә идем бит. Мин урыс телен толком вообще белми идем. А хәзер работа занимает только чисто на русском языке. Супруг, да, тоже полурусский, полутатарин. Ирең гаепле икән синең татарча сөйләшмәвеңдә. Юк инде, ул түгел. Стас татар телен белә, бик нык яхшы сөйләшә ул татарча, между прочим. Вот. Үзем өйдә Стас белән, дәваниләр белән татарча сөйләшергә тырышам. Онытмас өчен, беренчедән. Аннан соң ала берса, үзебезнең балалар да булгач, киләчәктә булса, Булсын, Алла бирсен. Ала берса. Аларны да татар телен белән, татарча сөйләшеп, алар белән үстерәсем килә. Монсы бик яхшы фикер. Вот. Потому что, к сожалению, вот даже вот мои знакомые подружки, которые вроде как знают татарский язык, но они, тем не менее, все равно общаются с ребенком на русском языке. И ребенок совершенно не задал. Не шлепсың син татарча сөйләшмисең балаң белән, да? Әзрәк бит надо пустить какие-то свои вот корни, да, вот это вот. Беләсеңме, Динә, менә мин дә бит рельсларны башта урысча төшерә башлаган идем, әйме? Татарлар турында. Но мин анасын аңладым, ул урыс телендә миллион кеше төшерә, әйме? Һәм гомумән менә татарлык турында урыс телендә төшерү, бик ул кадәр актуаль да түгел. Шуңа күрә мин хәзер бары тик татарча төшерәм. Һәм мин күрәм, аудитория бик күп. Менә татарча карамый дип уйлыйбыз, татарча чөнки төшерүче юк. Әгәр дә төшерәсең икән, кешегә яхшы, кызыклы контент бирәсең икән, халык сине карый. Менә мин аны үземнән чыгып әйтәм, безне әле YouTube'да карыйлар, кыргызлар да карый, казаклар да карый, алар да комментарийлар калдыралар. Ягъни менә син татар телен белсәң, ул төрки дөньяга бик зур шундый бер ишекне ачкыч белән ачып чыккан шикелле, ачып кергән шикелле. Динә, сиңа әңгәмә өчен бик зур рәхмәт. Үзеңә дә бик зур рәхмәт күчтән эшләрең өчен. Монда сез карап утырмагыз, ике генә. Менә мин дә аны әйтәм, бу музейдагы экспонат шикелле түгел, әйдә бәлки эшпишмакны ашап куярбыз. Мин монсын ашыйм, баллыны хочу. Әйдә, ашап карар син. Һәм менә без эфирда бу мин бит үткәрәм әле син ашый тор, инспектор эшпишмак дигән рубрика. Аны син хәтерлисеңме икән, юкмы икән? Мин төрле шәһәрләрдә эшпишмакларны алып карап ашап карыйм. Мәскәүдәгесен алган идем, нык тәмсез иде. Менә Шалада мин әле 3 җиргә барып эшпишмак алып ашап карарга исәп, менә Жар Свежар дигән пекарнядан алдым. Менә кауып карамадым әле. Хәзер кауып карыйм эфирда. Динә карап карыйса гөбә диясен. Ничегрәк? Нык тәмле. Шуны хәтлек сочный. Миңа Шала эшпишмаклары шимы юкмы, монсы турында мин сезгә бүген әйтмим. Моның өчен безнең аерым бер рубрика була, инспектор эшпишмак Шалада. Динәгә исә бик зур рәхмәт әйтәбез. Беләсез, ул бит менә ишеңдә булган әйберне чыгарып салырга бөтен дөньяга. Бу беләсезме, бу безнең гайбәт сату өчен эшләнгән әйбер түгел. Менә кешеләр барыбер аңларга тиеш, кешенең ни өчен менә
шундый тәртипле кешедән, менә шундый гомумән кешеләрнең проблемалары нәрсәдә аркасында килеп чыкканга име. Минемчә, гомумән балалар белән һәм ата-аналар белән аңлашу булырга тиеш, име. Менә әгәр дә гармония була икән, димәк, балаларда да бернинди проблема булмас дип уйлыйм. Әгәр дә менә шушы гармония булса, бала да гармонияда яши һәм гомумән здоровый атмосфера барлыкка килә, шулай бит. Шуңа күрә без исә мин теләп калам, әти-әниләргә үзләренең балаларын аңларга, балаларга шулай ук әти-әниләре белән бергәләшеп яшәргә, чөнки әгәр дә берләшеп, дуслашып яшәмәсәгез, сезнең гомер буе проблемалар булачак. Шуңа күрә шушы проблемалар булмасын өчен дус яшик, тату яшик. Рәхмәт баразга да. Берегите себя и своих близких. Жди меня.